Яшы 70-тән уста да Расих абый картайдым, кул аякларым сызлый дип телевизор каршында чәй ичеп, яисә көнбагыш ашап утыра торганнардан түгел. Җәйләрен кояш белән бергә торып, ул хуҗалыгындагы стаханәсендә эшкә тотына. Әгәр эшләми торсам, авырый башлаган кебек булам ди ул. Моннан 3 ел элек ул үзенең хуҗалыгындагы эшләрне башкарыр өчен беренче тракторын ясап чыккан. Хәзер бакча сөрү, бәрәңге арасын эшкәртү, аны алу, печән, салам кайтару кебек авыр эшләрне Балтай Кулибина үз тракторы белән башкара. Авыл җирендә элек ат белән яшәгәннәр. Хәзер ат туы һәр хуҗалыкка кешеннән килми, һәм аның кирәге дә азайды. Шуңа күрә миндә шулай бер теләк туды, үзем шушындый кечкенә генә бер трактор җыйнырга. Мин моны ГАЗ-51 авто машинасыннан коробкасын алдым. Кибеттән алдым двигатель, элек двигатель бүтән төрле иде. УАЗ-мусы шулардан җидем дә кечкенә генә тракторларга килде. Тырышлык һәм эш сөючәнлек ырлыклары аңа балачактан ук салынган. Әтисе сугышка киткәндә аңа нибары 3 ай була. Әтисе шул китүдән әйләнеп кайтмый. Гомер буе әти дип сөйләшүче яшьтәшләремә кызыгып яшәдем. Качып кына булса да, елаган чакларымда аз булмады ди ул. Шуңа да инде Расих абыйга тормыш арбасына бик иртә җигелергә туры килә. Яшьлектә өйрәнгән һөнәрләр олыгайгач та ярап куя икән ул. Менә бүген инде ул 3нче тракторын җыеп ята. Минем 6 балам бар. 6 балага 14 унугым бар. Шуның 6-сы ир балалар. Аларның һәрберсенә мин берәрне ясап бирәм үзем сен вакытта. Чөнки гомер бара. Аларда истәлек булып калыр һәм аларга да файда килсен дип. Шуңа күрә инде берсенә ясап бирдем, икенчесенә менә өлгерү дәрәҗәсендә тора. Тракторны җыеп чыгу өчен ул детальләрне һәм вакытия кирәк яракында сатып алырга ашыкмый. Барсын да үз куллары белән башкара, кисә, эретеп ябыштыра. Без запчастлар күбрәк искеләрдән файдаланабыз. Без алабыз фақат двигательләрне генә сатып. Бер двигатель 13 аткычы 13 мең тора. Калганнарын кая металлум, кая нәрсә табабыз, шуны җыябыз. Ну, кыйммәт төшә дип әйтмәс идем. Чөнки сваркада үзең эшләгәч, автогеннарда үзең эшләгәч, берсенә үзең бөтенне ясагач, ул җингә төшә. Шуңа күрә аны ясаган саен ясыйсыңа килеп тора. Расих абый яшәгән урамнан узганда ук, бу йортта чын хуҗа, чын оста яшәгәнлеге күренеп тора. Капка төбендә ук ул фонтанын, ял үтү урынын ясаган, төрледән төрле чәчәкләрендә утырткан. Нәкъ менә шундый кешеләр турында тормышны ярата, яшәүдән ям табып яши дип әйтәләрдер дә инде. Матур гына яшәп ятканда моннан 11 ел элек Расих абыйның тормыш иптәше Илнур апа да вафат була. Ул вакытларның авырлыгы турында сөйләү түгел, искә төшерүдә авыр ди ул. Бүген үзе кебек хатынсыз калган дуслары, күршеләре белән аралашып яши. Күршесе Рахип абыйның да хатыны вакытсыз гүриясе була. Ялгызлык аңларга кирәк, иптәшләрнең үлүләре турында дип. Әбендә без менә Расих абый белән күршедә генә яшәгәнлек белән кемгә шәр тапкырда чәй эчкән чаклар бар. Кыш кына асылында чәй кына бик туры килеп бетмәскә дә может. Ну кыш кына постоянно бар, конечно, күрше белән күршедә кричмавчлар. Бер-берсенә жаратмыйча просто кара каршы дигән итеп торырга. Без хәзергә баксадан булса да кычкырабыз, син ни хәл тордыңмы? Эй, син чакадан тордыңмы әле? Менә шулай хәлләрне белешеп яшәргә кирәк. Дөнья бик кыска, гомер тоже бик кыска. Шул кыска гомернең рәхәтен нәйм белеп яшәп калырга кирәк. Дөресен әйткәндә, ишебез дә ялгыз кешеләр. Шуңа күрә ялгыз кеше һәр вакытта үзенең ялгыз кешеләре белән, тем более күршеләре, туганнары белән ул ешрак сөйләшеп утырырга тырыша. Моның бик күп төрле уңай яклары бар. Беренчедән вакыт уза, икенчедән дөнья хәбәрләрен бер-беребезгә ишетәбез. Баштагы кайгылар, авыр уйлар онытыла. Шуңа күрә бергәләшеп утырып чәй ичү ул бигрәк тә кыш айларында кирәк дип саныйм, һәм без моны еш кына эшлибез дә. Чөнки һәр вакытта мин ялгыз, дөньялар авыр дип яшәсәң, күңелләр үсмәс иде. Булай рәхәтләнеп яшибез. Ялгызлыкның авырлыгын һәм кышкы озын кичләрдә вакыт озынлыгын азайту максатыннан ул 80 литрлы аквариумда алып куйган. Дөресен әйткәндә, ялгыз кешегә ялгызлыкны онытырга бирә. Чөнки иде үзең генә семьясыз. Семья минде әйттем, күптән бу дөньядан китте. Балаларым үз семьяларында яши. Шуңа күрә кышкы озын салкын көннәрдә, эштән торган вакытларда кайтып шушылар белән шөгыльләнү ул кешегә ләззәт бирә. Ул күңелне күтәрә. Әгәр кешенең күңеле күтәрелә икән, аның инде эшкә сәләт тарта.
Кунак астыра күп күрә дигәндәй, без монда булганда бу кешенең уңганлыгына һәм вакытны дөрес бүлеп, гомернең һәр мизгеленнән моторлык таба белүенә кабат-кабат сокландык. 50дән артык мунча себеркеләрен дә әзерләп куйган. Урманга барып, дару үләннәрен дә җыйган. Урамда исә сентябрь азагы булса да, аның бакчасында җиләк өлгерә. Күршесе Рахип абый гармунын тотып керсә, самавар куеп, бакчада моңланып та утырырга вакыт табалар алар.